Rəcəb ayına indi kilib жетtik. Изге ай дипинде бик өтүп этигенде һәм шуның өчен шушы айга туры килүе дә инде безне бик нык сөендерә, чөнки һәр бер хәерле кылган гамәлнең инде аңа инде әҗр савапларын Аллаһ Тәала арттырып бирәчәк диелгән бит инде. Шуның өчен бу айда безгә бик нык тырышырга, инде өстәмә гыйбадәт кылырга, фарызларын ныгытып инде җиренә җиткезеп әйтергә кирәк, башкарырга кирәк. Фарыз гамәлләребезне һәм инде тырышырга кирәк Аллаһ юлында. Тырышырга кирәк, үзебезне төзәтеп, тәүбәләргә килеп, бик күп итеп истигъфарлар кылып, һәм инде ихлас күңелдән бу юлы менә без сәхнәгә менеп аралашу, инде ул барыбер ничектер кешегә күрсәтеп бит инде яшерен түгел, яшерен гамәл бит инде ул бигрәк тә ихласлырак була. Әлхәмдүлиллаһ, менә шундый ихласлык бирсә иде Аллаһ Тәала һәммәбезгә дә бит риядан сакласын иде, тәкаббүрлектән сакласын иде, тел афәтләрдән сакласын иде безне. Менә шундый дугаларны кылып, үзебезне төзекләндерергә кирәк бит, йөрәкләребезне чистартырга кирәк, һәм инде күбрәк истигъфар кылып, тәүбәләргә килеп, инде күбрәк хәерле гамәл кылырга кирәк. Менә шушы инде бигрәк тә Рәҗәб аенда, Шәгъбан аенда һәм Рамазан аенда тырышырга кирәк. Аллаһ Тәала безгә шундый бәрәкәтле, яхшы айлар бирә бит. Дөньяда ям бетәр шуныда, халык карары уңга сулга, изге гамәле һич кылмаслар, бихисап малы булыр кулда. Сиен җәннәт ишеләренә әйтте ул килә укыйлар, җырлап укыйлар һәм карап укыйлар диде. Мин менә мөнәҗәтчеләр шикелле бик оста түгелме, шуңа күрә иң яхшысы укуым гына булыр. Укып кына укыйм мөнәҗәтне. Авыр сүздән күңелең тулса, күңелеңдә борчу булса, Коръән укы. Бар шулай синең җаның сафлык ала, кайгыларың югала һәм шатлык кала. Ак-караны аермасаң, туры юлны таба алмасаң, Коръән укы. Җаның, тәнең шифа алыр, күңелләрең гел ак калыр, Коръән укы. Раббым Алла, диде Муса, җәннәт булыр микән миңа? Сиңа җәннәт булыр Муса, сиңа җәннәт булыр Муса, туганнарың разый булса. Үлман кыйлы гыйбадәт, бу мөбарәк җомга көн, теле хак дине максадыңа, бу мөбарәк җомга көн. Müslüman kıylı gıйбадәт, bu mübarek cuma gün, zikr ile kalbin pak kıl, bu mübarek cuma gün. Ey salavat-ul Muhammed, Mustafa'nın ruhuna, nice min kıbla savabı, bu mübarek cuma gün. Kişi için evveli namus diyen, namusını satıp itme tavuş diyen, boylar için ilin gününü satkan kişi,
şeyin kıymetlisi akıl digen. Akılsızlık tevfik yağıp takır digen. Akılsızda namus da yok, iman da yok. Yolğanға on titip barını satır diyen. Hazır hayır gelir canım alırga, mümkün bulmaz hiç barmayı kalırga. Ömrüm öttü, yaşap duymadım, ötüp gitkenin hiçbir duymadım. Karşı dağlarım, yürügen yerlerim, ayrılan sizden, ineden işlerimin. Aziz kızlarım, sizin suağınam, vesiyetlerimini sizge kaldırам. Şapırgan koşullar gibi havalarda yüzün idi. Cennet sarayına girip didarını görsen idi. Cennet sarayına girip didarını görsen idi. Barır jirim kara tufrak, yotar jirim kızı balışık. Kıyamet günü çekende yüzümne kıyıl Rabbim aşık. Resulüm Muhammed, kıldın alemge rahmet, çektin dünyada zahmet, hizmet için Mustafa. Sallallahu aleyke ya Muhammed Mustafa. Allah'ıma bu alemde senin için yarattı. Evvelgiden ahrına senin ismin tarattı. Sallallahu aleyke ya Muhammed Mustafa. Dünyaya aldanıp ömürleri ötüp gider. Eceli vakti gelip jiter. Mene şunadı zamana jiter. Allah'tan büyük Allah Teala'ya bulsaydı, Allah eşsiz, sürekli Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ge izgi yürek türlerimizden salavat-ı şerifler inseydim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu hürmetli din kardeşlerimiz.